Менә бу җыр мине халыкка танытты дип кайсын атар идегез? Жырчылар жыр текстлары язырга еш бирәләр миңа, ләкин яза алмыйм. Мин аның сәбәбен дә аңлата алмыйм. Кайвакыт җыр сүзләре белән көй арасында гармония тумаска да мөмкин. Әгәр инде хәзер вакытта җырчылар тыңлый икән, зинһар өчен үзе авыр түгел бит инде. Үзегез башкара торган, үзегезнең халыкны җәлеп итә торган, үзегез менә теләп күпме акча керткән шул җырларның авторларын күрсәтсеннәр иде Гөлүсә. Безнең эстрадабызда әйтик, мәсәлән, бөрек сүзләр, унар, 15-шәр тапкыр кабатлана торган җырлар да бар. Мин үземне җырчы дип әйтмим, ләкин мин хәзерге вакытта Закир янында декабрист хатыннары шикелле сәхнәдә булырга тиештер минем урыным дип уйлыйм. Халык күңелендә шигъриятка карата мәхәббәт уяту, әлбәттә инде бик җиңелләрдән түгел. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Кояш әгәр нурын тигез сипсә, җир йөзендә яшәр өчен урын җитсә, мин бәхетсез димә. Хакың юк. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бер сүз килә язасы. Килә, бары бер генә сүз. Ләкин кабатлыймын үз-үземә. Юк, ярамый, ничек тә төз. Аның иҗаты мәхәббәт белән тула. Мәхәббәт турында йөзләгән шигырь язган ул һәм язачак та әле. Күңел эретерлек сүзләр бар. Әгәр сине очратмасам, юри генә һәм тагын бик күп популяр җырлар авторы, шагыйрә Гөлүсә Шахбан бездә бүген кунакта. Хәерле көннәр, исәнмесез Гөлүсә ханым, хуш килдегез. Хәерле көннәр Гөлүсә, әлбәттә хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне күрергә без бик шатбыз, Гөлүсә ханым. Рәхмәт килгәнегез өчен. Шакыруыгызга бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырубызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гөлүсә ханым, әңгәмәбезгә күчкәнчә, әйдәгез әле башта сезнең хакта сюжет карап итик әле. Каршы булмасагыз, карыйсызмы? Бик шатланып. Игътибар экранга. Студиябыз кунагы популяр шагыйрә, танылган җырлар авторы Гөлүсә Шахбан Аксубай районы Яңа Ибрай авылында туган. КДУның журналистика факультетын, соңрак шул ук уку йортының логопедлык һәм дефектология бүлеген тәмамлаган. Гөлүсә ханым сүзләренчә, ул шигырьләрен мәктәптә укыганда укыза башлаган. Әмма хәләле Закир Шахбан белән танышкач, икенче сулышы ачылган кебек булган. Шигырьләре ташкын сыман бер-бер артлы туып торган. 2015 елда аның «Кабатланмас безнең сөюләр» дигән тәүге китабы дөнья күргән. Аның төрле темага язылган шигырьләре бар, әмма иҗатында өстенлекне мәхәббәт алып тора. Киләчәктә әкиятләр китабы чыгарырга хыяллана. Бирсен Ходай, бу хыялыда тормышка ашуын телибез. Менә бит нинди хыялларыгыз да бар икән. Димәк, инде алга таба планнарыгыз зур булып чыга шулай бит? Аллаһ бирсә, зур планнар белән, һәрбер кеше үзенең планнары белән, ниндидер максат белән яшәргә тиеш бу дөньяда. Шул вакытта гына яшәү рәхәт, яшәү күңелле, мәгънәле. Гөлүсә ханым, менә сез иң популяр шагыйрәләребезнең берсе. Әле җитмәсә, бик күп җырлар авторы да бит әле. Менә әңгәмәләрегездә еш кына шигырь ул минем күңел халәтем дип әйтәсез. Менә иҗатыгызга күз салсак, сезнең инде темаларына килгәндә күпчелек бит инде мәхәббәт темасы өстенлек итә. Димәк, инде сезнең күңелегез мәхәббәт белән тулыдыр. Бу шуның белән аңлатыламы? Нәрсә соң ул мәхәббәт? Мәхәббәт бит инде ул беренче чиратта теге ир белән хатын арасында гына мәхәббәт дип уйлар. Ә чынлыкта мәхәббәт ул туган якка, туган илеңә, әти-әнигә, туган ягыңа, туган җиреңә, якыннарыңа, хөрмәтле кешеләреңә мәхәббәт. Һәм инде әлбәттә һәрбер кеше мәхәббәт тулы күңел белән яшәргә тиештер бу дөньяда. Шул очракта гына күңел иҗат итә яшәргә, ниндидер стимул булып тора мәхәббәт. Һәм әлбәттә инде минем шигырьләрем үземнең генә күңел халәтем түгел, бик күп хатын кызларның да, хәтта кай вакытта ир-атларның да күңел халәтенә туры киләдер димен. Бу күзәтүләрдән чыгып, мин шундый нәтиҗә ясыйм. Менә сезне таныткан җыр сүзләре дип, җыр дип кайсын атар идегез?
Бәлки бераз гына мактанган кебек булыр бу Гөлүсә, ләкин мин бөтен җырларым да минем халык күңеленә барып җитеп хит дәрәҗәсенә күтәрелгән җырлар дип әйтер идем. Әлбәттә инде юри генә, бер пәп итеп үпкәннән, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Әгәр сине очратмасам, ярат кына, бу җырның исемләрен әйтүгә кемнәр җырлаганлыгын инде әлбәттә тамашачылар аңлап алалардыр. Тагын бик күп җырларым, һәрберсендә санап үтү мөмкин түгел бит инде. Алар мине халыкка тагын да якынайтты, үземнең шигъриятымны яратучыларны тагын да арттырды. Шуңа күрә мин әлбәттә инде шушы җырны җыр иткән җырчыларыма, ки авторларына әлбәттә инде мин чиксез рәхмәтле. Менә шулай да менә бу җыр мине халыкка танытты дип кайсын атар идегез? Кайсын әйтим икән, менә юри генә дигән җырда инде Илсия еш кына мине клипларга кертә, күп кенә үзенең видео рәтләренә кертергә тырыша. Бәлки шушы җыр мине халыкка якын айткандыр дип тә әйтә алам. Ярат кына да үз чиратында мине халыкка якын айтты. Бигрәк тә инде мине, бәлки мине Шагбан фамилиясы халыкка күбрәк таныткандыр. Ирегезнең тәэсире дә булгандыр, шулай бит. Һичшиксез мин Гөлүсә Шагбан буларак халыкка танылган бит инде. Шуңа күрә бәлки минем Шагбан фамилиясы да минем танылуыма өлеше зурдыр дип әйтәм. Менә бездә эстрада җырчылары һәр вакыт гел бер үк темалар арасында бетерелә дип әйтәләр бит инде. Менә сез шагыйрә буларак әлеге сүзләр белән килешәсезме? Әллә инде бездә андый темаларга карата төрлелек бар дип уйлыйсызмы? Юк, безнең әгәр инде чынлап торып күзәтсәң, Гөлүсә, чыннан да төрлелек бар, ләкин күбрәк бит инде безнең мәхәббәт, туган як, әткәй, темасына, ләкин ул темалар төрле яктан яктыртыла һәм безнең тыңлаучылар да һәрдаим үзгәреп тора бит. Яшьләр үсә, яңа буын үсеп килә. Алар миңа калса мәхәббәт темалары төрле яктан яктыртылып, менә шулай итеп киләчәк буынга яңалык булып килеп керә бит инде ул барыбер. Кемгәдер бәлки ул иске тема шикелледер, килгән буынга ул яңа тема булып. Шуңа күрә төрлелек бардыр дип уйлыйм мин безнең. Аннан соң булар бит инде мәңгелек темалар дип әйтсәк тә була торган. Мәхәббәт әлбәттә мәңгелек тема инде. Ул безнең яшәтүчебез, ул безнең яшәртүчебез, ул безнең алга таба ниндидер өмет, күңелдә ниндидер бер рәхәтлек, ул мәхәббәт һәрбер кешенең дә күңелендә ниндидер бер шундай яшәү чыганагы булып яшәргә тиештер дип уйлыйм мин. Гөлүсә ханым, менә белүемчә, сез заказ буенча җыр сүзләре язмыйсыз. Менә бу нәрсәгә бәйле? Мин Гөлүсә заказ буенча кемнеңдер юбилейлары, туган көннәре, никах көннәре, ирләренә, хатыннарына җылы сүзләр белән төрелгән матур шигырь юллар бик күп язам. Аларны язарга рәхәт, күңел аша, йөрәк аша, шундый рәхәтләнеп язам мин аларны. Алар минем бик күп заказлар. Менә җырчылар җыр текстлары язарга еш бирәләр миңа, ләкин яза алмыйм. Мин аның сәбәбен дә аңлата алмыйм. Ләкин минем хәзерге көндә популяр булган җырларым барысы да электән шигырь булып халык күңеленә барып ирешкән шигырь текстлары, аннан соң гына җыр булды. Минем бер-ике генә җырым бәлки заказ белән менә Илсия Бәдретдинова җырлатырга нәрсә җитми сиңа күңел, әгәр тусам җиргә яңадан, мин фәрештә түгел дигән менә шушы җыр бәлки мин Илсия белән берлектә иҗат ителгән менә шушы җырларны атап үтәр идем, заказ белән язылды дип. Калганын нишләптер заказ белән язылмый. Бәлки моңа минем профессионаллык җитеп бетмидер, осталыгым җитеп бетмидер дип уйлыйм мин. Бәлки әле барысы да алдадыр. Бәлки барысы да алдадыр. Аннан соң менә сезнең яныгызга композиторлар һәм җырчылар килеп, әйдәгез әле җырның менә бу өлешен үзгәртик, яисә инде монда нинди дә булса башка сүзләр өстәп җибәрик дип мөрәҗәгать итәләрме? Итәләр әлбәттә, без инде бу иҗатта бергә гармония, бергә сөйләшеп иҗат эш процессы әлбәттә инде теләсә кайсы шигырьне кирәкле вакытта үзгәртеп, җайлаштырып, кигә җайлаштырып, менә шулай туада инде җырлар, хитлар, халыкның күңеленә барып җитә торган менә шундый җырлар. Аннан соң бит әле менә кайвакыт җыр сүзләре белән көй арасында гармония тумаска да мөмкин. Менә мондый очракларның булганы бармы? Минем практикада андый булганы юк. Ләкин кайбер җырларның кие башкачарак булса, бәлки
Башка шара яңгырар дип күңелдә шундый нәрсәдер калырга мөмкин, ләкин инде моны теге җырчыга да әйтмисең, күңелендә төшермисең инде ул бит һәрбер кешенең үз карашы. Минем караштан шулайрак кебек, аның карашыннан бөтенләй икенче. Тамашачы карашыннан ул бөтенләй икенче. Шуңа күрә инде бу минем генә фикерем булып калырга мөмкин. Әгәр инде җырчыга икән, инде һичшиксез син аның белән килешәсең һәм шатланып кабул итәсең. Ondan soң безнең эстрадабызда әйтик, мәсәлән, бүрек сүзләр, 10-15 тапкыр кабатлана торган җырлар да бар. Бу инде әлбәттә мондый җырлар популяр булып китә, чөнки тиз генә истә дә кала бит инде. Менә мондый популярлыкны хуплыйсызмы? Бу кирәкме безгә? Әлбәттә инде, беләсеңме, Гөлүсә, менә хәзер бик шундый теге мәгълүмат, шундый күп заманда яшибез. Хәтта ул мәгълүматларны без баш миендә кай вакытта без аны үткәреп тә җибәреп бетереп булмый, эшкәртеп бетереп булмый кай вакытта. Шуның өчен хәтта кайбер кешеләрнең менә теге күңеленә сеңсен өчен, күңеленә теге җиңелрәк, күңеленә килеп керсен өчен, бәлки шундый сүзләрне ешрак кабатлана торган җырлар да үз чиратында кирәктер. Һәрбер җырның үзенең тыңлаучысы, кемгәдер баянда сузып җырлый торган, шундый катлаулы сүзләр кулланып җырлый торган җырлар, йөрәккә үтеп керә торган, кемгәдер менә шундый биетә торган, күңелне җилкендерә торган, менә шундый гел бер сүзләр кабатланып тора торган җырлар. Бу инде халыкның мәнфәгатеннән чыгып эшләнә. Һәрбер җырчы үзенең тамашачысы һәм һәрбер җырчы үзенең тамашачысына нәрсә кирәклеген белә. Эшли торган җырчы, иҗат итә торган җырчы, үзенең тамашачысы белән эшли торган җырчы, аңа нәрсә кирәк икәнлеген тоя, күрә, белә. Иң мөһиме барыбер үзебезнең татар телебездә иҗат ителә әлеге җырлар. Бу бик шатландыра. Менә минем үземнең кызым бит инде 19 яшь. Татарча сөйләшә, әлбәттә, аның дуслары бар, русча сөйләшә торган дуслары да бар, ләкин алар бергә кич белән җыелышып, татар телендәге без тыңламый торган, яшьләр генә тыңлый торган җырларны рәхәтләнеп тыңлыйлар. Шуңа күрә менә яшьләр тыңлый торган, менә шундый, бәлки анда бик моңда ишелеп тормыйдыр, бәлки анда моңда юктыр, ләкин алар татар телендә җырлыйлар. Шул 18-19 яшьлек кызларны, хәтта 16-14 яшьлек кызларның да, егетләрнең дә күңелләренә керә ала икән менә шу җырның татарча сүзләре, шуның кие, нишләп без аларны тәнкидләргә тиеш. Бөтен кеше эшләргә тиеш. Иң мөһиме татар телендә, Гөлүсә. Бу бик шатландыра хәзерге вакытта бар. Ondan соң менә еш кына бездә бит инде концертларда авторларны бик әйтеп тормыйлар. Менә бу сезнең күңелегезгә тиеме, әллә инде ияләндегезме дип әйтимме? Иң күңелгә тия торган, үзем өчен генә түгел. Мин инде шагыйрә буларак та танылган. Мин инде Гөлүсә Шагбан, Закир Шагбанның тормыш җиптәше буларак та. Хәзер инде җырчы буларак та танылып инде хәзер Закир сәхнәдә үзенең иҗатын тагын да азаграк дәвам итсен өчен, Закирга конкурент булып сәхнәгә менәргә дә мөмкинлек булды. Мин инде кайбер үзенең сүзләргә генә җәтелгән җырларны да җырлыйм, бүләк итәм үземнең тамашачыларга. Һәм әлбәттә инде мин үзем өчен генә түгел, башка авторлар өчен дә борчылып, әлбәттә, әгәр инде хәзер вакытта җырчылар тыңлый икән, зинһар өчен үзе авыр түгел бит инде, үзегез башкара торган, үзегезнең халыкны җәлеп итә торган, үзегез менә теләп күп акча керткән шул җырларның авторларын күрсәтсеннәр иде, Гөлүсә, менә күрсәтсеннәр иде, авыр түгел бит инде. Бу бер яктан җырчының дәрәҗәсен күтәрә, профессиональлеген күтәрә. Икенче яктан кемдер сүзләренә игътибар итә, кемдер киенә игътибар итә. Тамашачы күрсен, кемнең сүзләре, кемнең кие, кем җырлаган була да күрәләр. Шуңа күрә һәр вакытта да мөмкин кадәр авторларны билгеләсеннәр иде, күрсәтсеннәр иде дип минем инде бу шәхсән үземнең теләгем, үземә генә карап әйтүем түгел, бөтен авторлар исеменнән әйтәсем килә шушы фикерне. Шул рәвешле инде иҗатчыларның да күңелләре тагын да үсеп китә. Әлбәттә инде бу берникадәр бәя бит инде. Сиңа бәя, сиңа рәхмәт итеп кабул ителә бит инде бу җырчы тарафыннан. Гөлүсә ханым, менә шушы көннәрдә зур яңалыгыз бар дип беләм. Сезнең инде яңа китабыгыз дөнья күрде. Хәзер идеге шул китап хакында да сөйләшеп битик әле. Монда нинди шигырьләр тупланган? Әлбәттә инде минем сиңа атап яздым дигән 3нче шигырьләр җыентыгым дөнья күрде. Бу инде минем иҗатымны яратучылар өчен әлбәттә шиксез зур бүләк. Минем үземнең аудиториям бар. Үземнең шигърият яратучыларым бар. Бу мине бик шатландыра. Менә Гөлүсә, беләсеңме, менә ул җырны радиодан тыңларга була, телевизордан тыңларга була. Бөтен җирдә дискотекаларда тыңлар. Шигърияткә, халык күңелендә шигърияткә карата мәхәббәт уяту әлбәттә инде бик җиңелләрдән түгел. Ләкин минем шуның хәле киң аудитория. Минем китапларым Татарстанда гына түгел, Башкортстанда түгел, Россиянең бик күп төбәкләренә таралды.
һәм бик күп марафоннарда минем шигырьләрем кулланыла, бик күп сәхнәләрдә сөйләнә. Бу инде минем 6000 белән тираж белән шигырьләрем сатылып бетте, китапларым. Субханалла. Бу инде минем кемгәдер эшләгән изгелекләрем өчен Аллаһ Тәгаләнең чиксез зур рәхмәте итеп кабул итәм. Һәм бу китабым инде минем 8000 мең тираж Әйдәгез белән. тамашачыларыбызга да күрсәтеп Менә шундый сиңа атап яздым дигән шигырьләр җыентыгым дөнья күрде. Мин анда башкаларына караганда үзенчәлеге шунда, монда минем элеккеге 2 китабымнан да халык тарафыннан, минем шигърият яратучылар тарафыннан яратып тыңлана торган шигырьләрем дә бу китапка кертелде. Һәм ул матуррак итеп, тагын да сыйфатлырак итеп ясарга тырыштык шушы китапны. Һәм әлбәттә инде мин бик бәхетле. Ondan соң әлеге китапның презентациясы да булып үтте бит. Безнең хәбәрчебез дә әлеге чарада булып кайтты. Хәзер әйдәгез әле бергәләп шул хакта сюжетта карап итик. Әйдәгез. Игътибар экранга. Күптән түгел Тинчурин театрында Гөлсә Шахбанның Шираттагы китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Бу китап аның иҗатында 3-нчесе. Чарада шагыйрәнең тормыш иптәше җырчы Закир Шахбан да катнашты. Ул хәләле белән горурлануын яшермәде. Без яши башлаганнан бирле аның иҗат шишмәсе ачылды дип әйтергә кирәк. Ул балачакта ук язган булган мәктәп вакытында шигырьләр, ләкин менә без бергә яши башлаганнан бирле аның иҗаты башланды дип әйтсәк тә була. Һәм һәрбер уңышына сөенәм. Чөнки бүгенге көндә бик күп эстрада йолдызлары җырларын башкара. Быел Болгар премиясына лаек булган җырлар, ТМТВ премияларына лаек булган җырлар дөнья күрә. Һәрбер уңышы өчен үзеннән дә күбрәк шатланам. Закир әфәнде үзе дә тормыш иптәшенең иҗат җимешләрен бик яратып башкара. Соңгы елларда барлыкка килде безнең "Син минем иң соңгы сөюем" дигән җыр. Безнең ул клипны да күргәнсездер. Анда без гаилә белән фотосессия рәвешендә бара ул видеоклип. Менә ул шигыре ул аны миңа багышлап иҗат иткән булса кирәк, мин аны багышлап җырлыйм. Шуннан да искиткеч чара булган. Гөлсә ханым менә әйтеп үттек бит инде соңгы вакытта сезне сәхнәдә дә күрәбез дип. Димәк инде сез җитди рәвештә җыр сәнгатенә кереп китәргә уйлыйсыз. Тагын менә шунда әйтеп үтәсем килә. Гөлсә шигърият турында әле монсы. Минем тагын бер максатым сәхнәдән шигъриятне сәхнәгә менгезәсем килә. Менә һәрбер концертта диярлек бер аз гына булса да сәхнәдән шигырь укылырга тиештер дип уйлыйм. Һәм мин үземнең шигырьләремне сәхнәдән халыкка бүләк итәм. Һәм бу бик көчле алкышлар белән кабул ителә. Хәтта күз яшьләре белән менә елап та тыңлыйлар. Хәтта бигрәк тә Гөлсә ир затларының менә шулай авызга кереп, игътибар белән менә шулай торып шигырьләрен тыңлап, ахырдан килеп минем китапларымны сатып алып, минем белән карточкаларга төшү. Менә бу аеруча да сөенечле. Күңелгә бик тия һәм аеруча да сөенечле һәм бу минем эшемнең ниндидер бер нәтиҗәсе итеп кабул итәм мин аны. Җыр белән сәхнәгә менә инде мин үземнең сүзләргә генә язган җырларымны җырлыйм әлбәттә. Закир белән икәү җырлыйбыз. Алар бик матур килеп чыга. Мин үземне җырчы дип әйтмим, ләкин мин хәзерге вакытта Закир янында декабрист хатыннары шикелле сәхнәдә булырга тиештер минем урыным дип уйлыйм, чөнки мин концертлар оештырганда да рольдә дә үзем, оештыручы да минем хәзерге вакытта менә 2 март Алла бирсә Шулпан мәдәният йортында сиңа атап яздым дигән артистлар белән берлектә концертыбызны үткәрергә планлаштырабыз. Җырчы булам ул, иҗат кешесе кем булуына карамастан, шагыйрәм ул. Ул үзенең аудиториясы өчен эшләргә тиеш, иҗат итәргә тиеш, тырышырга тиеш, үзенең тамашачылары белән һәр вакыт элемтәдә булырга тиеш, аларга яңадан яңа үзенең иҗатын тәкъдим итеп торырга тиеш. Шул вакытта гына иҗат кешесе үсештә була, шул вакытта ниндидер югары үрләр яулый һәм әлбәттә инде аның нәтиҗәсе финанс якны файдасы шундан килеп чыга дип уйлыйм инде. Менә иҗат итеп торырга тиеш дигәннән бүгенге көндә тагын нинди иҗат җимешләрегез бар? Бәлки яңа җырлар өстендә эшләп ята торгансыздыр. Менә кабатла тик минем исемне дигән матур гына җырыбыз туарга тиеш. Закир белән икебезнең Алла бирсә шуның өстендә эшлибез. Һәм инде соңгы Ләйсән Гимаева, Лилия Муллагалиевалар белән яңа җырларыбыз бик күп туды. Һәм шуларның клиплары төшерелеп тора хәзерге вакытта. Һәм минем
иң теге бүтін минем сүзләргә язылган җырлардан торган флеш-карта, анда Закирның да 60-тан артык җыры кергән, минем дә үземнең укуымда шигырьләрем кергән. Шуны үземнең тамашачыларга тәкъдим итәбез. Һәм әлбәттә инде кичә генә студиягә барып, үземнең тагын 20-гә якын шигыремне матур иттереп, укып, яздырып кайттым. Мин аны инде флеш-картага кертермен киләсе тиражга дип планлаштырып торам. Һәр вакыт ниндидер иҗатта буласы килә, һәр вакыт эшлисе килә, иҗат итәсе килә, үзеңнең иҗатыңны халыкка җиткерәсе килә Гөлүсә. Менә сезнең шигырьләрегез бит инде интернет киңлекләрендә дә киң таралган. Аны инде иҗат кешеләре дә шул вакытта инде башка һөнәрияләр дә укыйлар бит инде. Менә сез шигырьләрегезнең язмышын күзәтеп барасызмы? Әйтик, мәсәлән, кемнеңдер укуы шамаса, сез ниндидер төзәтмәләр кертеп язасызмы? Юк. Мин бер кайчан да үземнең башка шигырь укучылар әгәр укып миңа җибәрә икән күзәтәм, аның укуына бер кайчан да мин берничектә теге ниндидер төзәтмәләр кертмим. Чөнки һәр кеше үзенә күрә иҗат, кешесе һәр кеше үзенә күрә талантлы. Әгәр инде сүзләрен үзгәртеп бетерсәләр, әлбәттә инде миңа риза түгел. Һәм әлбәттә инде кемнең шигыре икәнлеген язмасалар, миңа икеләтә риза түгел. Шуңа күрә шигырьнең авторы һәр вакыт үзе белән йөрергә тиеш, шигырьнең артына ияреп, һәрбер шигыремнең артында Гөлүсә Шагбан дип язып куелган, һәм күп кенә шигырь яратучылар аны шулай итеп язып куялар. Менә шул булырга тиеш дип уйлыйм. Шигырь бик күп укыйлар. Видеолар миңа бик күп җибәрәләр, укып, аудиосында, видеосында. Бу инде әлбәттә минем шигъриятымны, минем иҗатымны яратуларның бер билгесе булып тора. Мин бик рәхмәтле һәм әлбәттә инде мин һәр вакыт үземнең шигъриятыбызны яратучылар белән элемтәдә торабыз. Алар шалтыраталар, алар төрле теләкләр телиләр. Хәтта кайдандыр Красноярскилардан, Краснодарскилардан, хәтта минем китапларым Америкага хәле киткән дип тә яздылар миңа. Менә бу минем иҗатымның үсеше итеп бәялим. Минем хезмәтем бушка китмәгән дип бәялим. Һәм әлбәттә инде минем менә шулай иҗат итәргә тәргәш булып тора минем якыннарым, минем әти белән әни авылда, мин анда кайтып илһам алып киләм, ял итеп киләм. Аларның җылы сүзләре җанга дәва. Менә безне карасалар, аларга да күп сәламнәребезне җиткереп калабыз. Рәхмәт аларга. Менә Гөлүсә ханым, шуның белән инде тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки берәр шигъри күчтәнәчегезне бүләк итәрсез. Бик теләп Гөлүсә, менә мин бәхетсез димә дигән шигырьләрем, ул бит инде һәрбер кешенең хит җырлары булган кебек, минем дә шигырьләр арасында менә шунда хит шигырьләр бар. Алар бик күп интернет челтәрләрен йөриләр, шунда берсеннән берсе күчеп, шундый. Һәм шул шигырьләрнең берсен мин бәхетсез димә. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Гомерләрең син дигәнчә үтмәсә дә, эшләреңдә гел уңышлар көтмәсә дә, кайчагында ашарыңа җитмәсә дә, мин бәхетсез димә. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Якыннарың бер көн ташласа да, гомер юлың яңадан башласаң да, килеп әгәр эсләреңә таш яуса да, мин бәхетсез димә. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Авырлыктан сынсаң, сыгылсаң да, ялгыш кына абынып йыгылсаң да, күз яшеңә булып тыгылсаң да, мин бәхетсез димә. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Жан дусларың сине сатса да, ашларыңа ташлар атса да, тормышыңны ятлар ватса да, мин бәхетсез димә. Бер кайчан да мин бәхетсез димә. Кояш әгәр нурын тигез сипсә, җир йөзендә яшәр өчен урын җитсә, мин бәхетсез димә. Хакың юк. Әфәрин, бу инде үзенә күрә бер девиз буларак та яңгырады. Гөлүсә ханым, бик зур рәхмәт сезгә бүләгегез өчен, бүген безнең тапшырубызга килгәнегез өчен. Алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Язылачак шигырьләрегез һәм җыр сүзләрегез күп булсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин. Әлбәттә, үзегезгә чакыруыгыз өчен, игътибарыгыз өчен, хөрмәтегез өчен шиксез зур рәхмәт һәм телевизор тыңлаучыларга да шундый теләкләр әйтәсе килә. Илләребез имин булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын, гаиләләребез бөтен булсын, балаларыбыз исән сау булсын. Эшләребездә бары тик уңышлар гына көтеп торсын һәм әлбәттә инде хәләл кеш белән тапкан малларыбызның Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен дигән иң изге теләкләр белән хушлашабыз. Амин. Шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Сау булашабыз. Сафлык. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.